Исәнмесез, хәерле кич. Эфирда Саба телевидениесе һәм мәктәпләр тормышы тапшыруы. Ямле Мише буйларыннан килдек монда кунакка. Яллаштауда ни хәлләр бар? Сөйлик әле шул хакта. Без сезне гүзәл балачак иленең белем патшалыгына сәяхәткә чакырабыз. Мәктәп нинди тормыш белән яши, нәрсә белән шөгыльләнә, шул турыда сөйләрбез. Безнең белем патшалыгыбыз Ямле Мише буена урнашкан. Ул Яллашта урта гомум белем бирү мәктәбе дип йөртелә. Патшалыгыбыз белән 19 ел буе Гибадуллин Зөлфәт Фуат улы идарә итә. Сихри патшалыгыбыз 162 балага исәпләнгән, 2 катлы искиткеч матур бинага урнашкан. Балачагыбызның иң гүзәл җаваплы мизгелләре шунда үтә. Биредә уңайлы шартлар булганга гына тиешле нәтиҗәгә ирешеп була. 12 баскычны атлап, мәктәп ишегеннән керү белән серле әкият дөньясына килеп кергән кебек буласың. Мәктәптә тирән белем алу өчен бөтен шартларда тудырылган, завик белән бизәлгән якты җылы сыйны бүлмәләре үзенә тартып тора. Белем сараенда Яллашта һәм Мише баш авылларыннан килеп 89 бала белем һәм тәрбия ала. Биредә белем алу өчен бөтен шартларда тудырылган. Балачак. Иң бәхетле, иң күңелле чак. Әйе, мәктәпкә килгән тәүге көнеңнән сине беренче укытучың каршы ала. Шуңа күрә, елның кайсы гына вакыты булмасын, балачакның һәрбер мизгеле рәхәт тә, татлы да булып истә кала. Баш очымнан ак болытлар ага, ак болытлар безнең балачак. Балачакка кире кайтып булмый, алар шулай аппак калачак. Ак болытлар безнең балачак. Укытучыларыбыз безне үз балаларыдай якын күрәләр, безнең тормыш белән яшиләр, кайгы шатлыкларыбызны уртаклашалар, төпле белем бирәләр. Безнең патшалыгыбызда бәйрәмнәр, очрашу, кичәләр, семинарлар бик еш булып тора. Әле декабрь аенда гына районыбызның башлангыч сыйныф укытучылары семинары булып үтте. Тәҗрибәле укытучыларыбыз көче белән әзерләнгән гайд-паркта укытучылар күп кенә яңа технологияләр белән таныштылар. Шул технологияләр кулланып күрсәтелгән ачык дәресләр карадылар. Бу семинар вакытында укучылар белән әзерләнгән үзебез теләгәнчә исемле сыйныфтан тыш чара күрсәтелде. Бу сюжетыбызда шул семинар хакында булыр. Хәерле көн, хөрмәтле мөгаллимнәр. Сез беләсезме, біз нинди? Нинди? Әтәҗләрбез фаразлый. Укытучыларыбыз аңлыйлар. Әби бабайларыбыз төрле юрамалар төзиләр. Хәтта дусларыбыз да 100% безнең никәбезне белмиләр. Әлбәттә, сез кунаклар да безнең нинди икәнебезне, нәрсәгә сәләтле булуыбызны белмисез. Без ничек яшибез, нәрсәләр белән шөгыльләнәбез, вакытыбызны ничек үткәрәбез. Без сезгә бүген үзебезне күрсәтербез. Әлбәттә, тулысынча түгел. Һәр кешенең дә үзенең яраткан шөгыле бар. Мәгъзин Алинабыз җырлар хаятта. Җырлый Алина Әхмәтханова. Espera, país, no lo quiero decir, no lo quiero decir.
Дуслар икән башлангычлар. Сүзебез 1 сентябрьдә мәктәп бусагасын яңа атлап кергән нәниләребез 1 сыйныф укучылары турында. Алар бездә быел 16, 9 кыз һәм 7 малай. Бар да шук һәм шаяннар. Дөресрәге баскан җирдән ут чыгаралар. Сыйныф җитәкчеләре югары категориялы патшалыгыбызның бер дигән укытучысы Шакирова Мәрсилә Мәҗитовна. Шушы кыска гына вакыт эчендә алар серле белем илендәге шын укучыларга әйләнделәр. Һәр кемнең дә белем дөньясына тәүге адымы әлифбадан башлана. Сабыйларыбыз мәктәп бусагасын атлап кергәч тә туган телебезнең хәзинәләрен шушы китап ярдәмендә өйрәнә башлый. Укучыларыбыз инде әлифба китабын өйрәнеп тә бетергәннәр. Әйдәгез, сез дә бер өздеген карап үтегез әле. Җир йөзендә төрле телдә никадәрле китаплар безнең өчен һәрберсе дә бик кадерле китаплар. Әмма барлык китапларның иң беренче баскычы күңелләргә тәүге булып белемгә юл ачучы. Тирән серләр сараена безгә ачкыч бирүче, беренче фасыл сарайга безне алып керүче ул әлифба китабы. Куш безнең күңелгә җыр яме, җир яме, рәхим итүдән үз әлифба бәйрәме. Әлифба, син алып кердең безне белем иленә тырышлык та ялкаулык та шушы илдә беленә. Йырлыйсы килеп кенә тора, барыбызның да көтеп алган бәйрәме бүген һәммәбезнең дә. Җир күтәрә күңелдә, барда көләч, шат бүген бездә әлифба бәйрәме, котлабыз бүген безне. Biz bu yıl gana мәктәпкә килдек. Аңарча һаман укшада идек. Безнең кулда яңа әлифба намысы А, намысы Б. Без хәрефләрдән сүзләр төзибез, шуннан иҗекләп укый башлыйбыз. Yani şu anda Әлифба тормышта беренче баскычы, син белем дөньясы ачучы ачкычы. Иреттем укырга син кадерле әлифба, инде китәсең миннән, әми сине онытмам. Син якын дусты булдың син кайбызны, хәреф ямайып әйтте үз исемен. Һәм алар бик матур сүзгә әйләнде, сүз тизәп, кызыклы күңелле. Әлифба беренчесе әнием күп кадерлесе, ел күрсәтте белемгә, өйрәтте гаделлеккә. Әтием әнием теле белән башладым юл башыннан, шуңа күрә йөзем нурлы, киләчәгем өметле. Бәхетле мин әлифбам, аның телен өйрәндем, үстем инде әлифба тәртипкә дә өйрәндем. Иреттен син безгә ватанны сөяргә, рөхсәт ит, зур рәхмәтнең рәхмәт җиргә. Рәхмәт, зур рәхмәт! Көн артыннан көн үткәнен сизми дә калабыз. Уку елы башланганга 4 ай вакыт үтеп киткән.
Кыңгыраулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Һәрбер уку елы үзенең укышлары, җанлы мәктәп тормышы белән күңелләрдә хатирәләр булып уелып кала. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә. Бу эшләр дәресләрдә һәм дәресләрдән соң вакытларда да башкарыла. Җир йөзендәге һәр кеше дә укытучы булып бетә алмый. Укытучы булып эшләү өчен җан җылысы, ачык күңел, олы йөрәк һәм балаларны ярату кирәк. Ә Явлаштау мәктәп укытучылары буларның барысына да ия. Укытучыларыбыз, сездәге сабырлык, аналар сабырлыгына тиң. Юкка гынамы сезне әниләребез белән тиңлибез. Балалар күңеленә чәчкән орлыклар шытсын, үссен иде. Нурсил, дәресләрдән соң вакытыбызны файдалы үткәрүебез турында әйтеп үтик әле. Әйе, Ләйсән, быел ел башыннан Явлаштау урта мәктәбендә укучыларның белем нигезләрен ныклы үзләштерүен, фән белән кызыксынуларын арттыру максатыннан 6 түгәрәк эшләп килә. Үзебезнең чыршы, безнең табигатьнеке. Менә хуша утырганлыктан икән бу 2000 елда утыртылган чыршы безнең. Хәзер вакытта ничек зур үскән күрәсезме? Туганьяк түгәрәген беренче квалификацион категориялы укытучы Шакирова Зинфира Ринатовна җитәкли. Һәр кешегә туган ягы, туган теле, иле якын. Туган як тарихын өйрәнү халыкның иҗади көчен, гореф-гадәтләрен һәм игелекле традицияләрен тулысынча өйрәнүне күздә тота. Укучы үзе яши торган төбәкнең традицияләрен, халкын, тарихын, мәдәниятен, табигатен, аның үзенчәлекләрен аеруча яхшы белергә тиеш. Ә тарихны сөйләп кенә бала күңеле сындырып булмый. Бала эшчәнлеккә үзе катнашкан гына, үз күзләре белән күреп, үз куллары белән тотып караган гына, үзе өчен ачышлар ясый. Әлеге түгәрәкне эш нәтиҗәсе булып, Илһам, Сәллә каләм, Алтын каләм конкурсында һәм төрле конференцияләрдә ирешкән уңышлар тора. Мәктәбездә театр сәнгатенә дә зур игътибар бирелә. Спектакльләрдә укучылар бик яратып катнашалар. Аминаның яраткан табыгы, бу минем шигыләрем. Әмин, куркак куян. Әмин агачтан агачка сикереп йөреше тиен. Мин гүзәлләр конкурсы һәм әтәчитен яратучы төлке. Мин бал яратучы аю. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз, диләр бит. Безнең егетләребез дә бу мәкальне бер кайчан да истән чыгармый. Алтын куллы технология укытучыбыз Галимҗанов Илгизәр Әмин улы выжигание түгәрәгендә егетләребезне агачка яндырып ясау серләренә өйрәтә.
Укытучы абыйлары балаларда ихтыяр көче, тырышлык, матурлыкны күрә белү кебек матур сыйфатлар тәрбияли. Укытучы үзе дә, укучылары да төрле конкурсларда катнашып призлы урыннар яулыйлар. Татар халкының мәкале бар, корал эшли ирмактадыр дигән. Шуңа күрә безнең дә инде мәктәптә эш кораллары буенча инде бердәген тотарлык юк. Безнең инде бәхетле ул яктан бөтен балалар да үз кулларында тотып, эш коралларын хәрбисендәге башкара инде. Тегелгәндә инде спорт ягында ярдәм итәләр. Аларга бик зур рәхмәт. Аларга инде әти-әниләре һәм коллектив балалар исеменнән бик зур рәхмәт белдерәбез. Алдагы вакытта да шулай итеп, безне инде эш кораллары белән тәэмин итеп, материаллар белән шулай итеп эшләргә насыйп булсын иде. Кызларыбыз да сынатмый. Фаворизова Гөлнира Галимҗан кызы оста куллар түгәрәгендә кызлар өчен тормышта һәрчак кирәкле хезмәтләргә бик теләп өйрәтә. Бер генә күргәзмәдә укытучыбыз җитәкчелегендә башкарылган күз явын алырлык эшләнмәләрсез үтми. Һәркем аларның хезмәт уңышлары белән горурлана. Гөлнира Галимҗановна үткәрә торган дәресләрне без бик яратабыз. Технологиядә ашарга, пешерергә өйрәнәбез. Оста кулларда чигәргә, тегәргә, бәйләргә, сәйләннән төрле әйберләр ясарга өйрәнәбез. Хатын-кызга бөтен кирәк булган әйберләрне без ясыйбыз. Абдрахманов Раушан Шайпович җитәкләгән хоккей түгәрәгенә йөрүче егетләребезнең хәзерге вакытта кызу эш истә. Алар булачак ярышларга ныклы әзерлекләр алып баралар. Егетләр ярышларда бер дә сынатмыйлар, призлы урыннар яулап кайталар. Мәктәбебезнең укытучылары һәм укучылары спорт сәламәтлек нигезе әйтеменә нигезләнеп эш итәләр. Чөнки тормышта иң кадерле нәрсә сәламәтлек. Ә безнең мәктәбебездә сәламәтлекне саклауга зур игътибар бирелә. Күпләрне көнләштерерлек спорт залыбыз иртәдән кичкә кадәр балаларның шатлыклы авазларыннан өзелеп тормый. Нәтиҗәләре бездә куандырырлык. Быелгыларын гына санап китик. Шахмат буенча районда мәктәп командасы 3нче урынга лаек булды. Үз иптәшләре арасында Ганиев Айдар, Галимҗанов Булатлар 1нче урынны яуладылар. Баскет буенча зонада кызлар командасы 1нче урын, район буенча баскетбол командасы 1нче урын, мини-футбол буенча егетләребез 2нче урын, шашка буенча 1нче урынга лаек булдылар. Әлеге уңышларыбызга ирешүдә физик тәрбия бирүче укытучыларыбыз Гибадуллин Зөлфәт Фуатович, Фазылов Илнур Илсурович һәм Габдрахманов Раушан Шагайповичның өлеше зур. Алдагы сүзебез укучыларның иң яратып йөри торган түгәрәге баскетбол турында. Бу түгәрәкне Фазылов Илнур Илсурович җитәкли. Укытучыбыз эшен һәрчак нәтиҗәле итеп башкара. Укучыларын да нәкъ үзе кебек тәрбияли. Әйе, укучыларыбыз һәр ярышларда катнашалар һәм призлы урыннарга яулыйлар. Әйдәле Залия, шушы балаларны үзләреннән сорап карыйк. Әйдә. Сәлам Гөлинә. Сәлам. Синең уңышларың сөрә нәрсәдә? Мин Әхмәтхан Гөлинә. Ялашта урта мәктәбенең 6нчы сыйныф укучысы. Кичкенәдән үк спортны бик яратам. Укытучыбыз Илнур Илсурович үткәргән түгәрәкләргә бик теләп һәм яратып йөрим. Түгәрәк җитәкчебез бик таләпчән, максатчан укытучы. Ул безне уен серләренә генә төшендереп калмый, дус тату булып уйнарга да өйрәтә. Без аны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Һәр нигезнең, һәр авылның, һәр каланың үткәне бар. Гыйбрәт алырлык мирасның калганы бар, киткәне бар. Исеңдә тоталарны син, сугышларда кан түккәнен, туган җирнең иреге өчен зинданнарда интеккәнен. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк ди халык. Шуны истә тотып, белем сараебызның бер бүлмәсендә тарих укытучыбыз Ярмиева Гүзәл Мәсгуд кызы җитәкчелегендә музей оештырылды. Музейыбыз белән якыннарак хәбәрчебез Гөлфизә Ахмиева таныштырыр. Мәктәбездә 2002 елдан бирле туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Музеебыз яшь кенә булса да 200-дан артык экспонаты бар. Бүгенге көндә дә әле ул үз эшен дәвам итә. Без аны берничә бүлеккә бүлдек. Мәктәпнең тарихын, тормышын чагылдыручы бүлек. Бөек Ватан сугышы тарихы бүлеге. Көнкүреш кирәк яраклар бүлеге.
ничә ел әтисе мәктәбез директоры булып торган, үзе шушы мәктәптә белем алган Татарстанның атказанган артисты Шамил Бариевка багышлана. Әлеге бүлеккә киңрәк тукталып китик. 1958 елларда Бариевлар гаиләсе Олы Арташ чакларыннан Елаштау авылына күченеп килә. Әтиләре Мәсгуд абый мәктәбезнең директоры булып тора. Ике уллары Раиф белән Шамил мәктәптә белем алалар. Менә бу фоторәсемдә шул еллар. Шамил Бариев бүгенге көндә дә Елаштау авылында яшәүче сыйныфташлар белән. Раиф белән Шамил безнең авылны, аның табигатен бик үз итәләр. Балыкка, ауга йөрергә яраталар. Монда аларның да дуслары да күп була. 2007 елдан Шамил Бариевның кызы Айгөл Бариева безгә үзенең әтисеннән калган иң кадерле истәлекле әйберләрен бүләк итте. Спорт белән шөгыльләнеп, биеп җырлап йөреп, бу балаларның укырга вакытлары кала микән дисезме? Бу хакта тулырак таныштыру өчен сүзне мәктәбез укыту эшләре буенча директор урынбасары Шакирова Зинфира Ринат кызына бирәбез. Илебезнең гомумән кешелекнең киләчәге мәгариф системасының эшчәнлегенә бик нык бәйле. Безнең мәктәптә дә белем тәрбия бирү эшчәнлеге бер минутка да тукталып тормый. Мәктәбезнең коллективы үз алдына белемле, тәрбияле, лидерлыкка сәләтле, тормышта үз юлын таба алырдай шәхес тәрбияләүне максат итеп куйды. Максатыбызга ирешәбездер дип уйлыйм, чөнки чыгару сыйныф укучылары бердәм дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып, үзләре теләгән уку йортларына керәләр һәм шулай ук тормышта үз юлларын табалар. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләренә килгән вакытта узган уку елында безнең укучылар 6 фәннән имтихан тапшырдылар һәм шуның 4-се республика күрсәткеченнән югары. Белем бирү юнәлешендә тагын бер мөһим юнәлеш ул фәнни-гамәли конференциялар. Укучыларыбыз бик теләп фәнни-гамәли конференцияларда катнашалар. Мәсәлән, узган уку елын карасак һәм быелгы уку елын карасак, безнең барлыгы 41 укучы фәнни-гамәли конференцияларда чыгыш ясаган һәм шунда 19 укучы безнең призлы урынга лаек булган. Бу әлбәттә укытучының һәм укучының зур хезмәт нәтиҗәсе. Белем сыйфатын күтәрү буенча сәләтле укучылар белән эшләү буенча әле эшләр бик күп. Ләкин инде менә ирешелгәннәре дә бик байтак. Белемле сәләтле укучыны бары тик иҗади эзләнүчән, һөнәри осталыкка ия булган укытучы гына тәрбияли ала. Мәктәбездә укучыларның һөнәри осталыгын үстерү буенча зур эш алып барыла. Нәтиҗәләре дә сөендерерлек. Мөгаллимнәребез һәрдаим һөнәри конкурсларда уңышка ирешәләр. Быелгы уку елында да безнең 5 укытучыбыз призлы урынга лаек булды. Булар Галимзянова Гөлшат Галиәхметовна, Балтачева Рәмзия Камиловна, Фахретдинова Гөлфирә Наилевна, Фазылов Илнур Ильсурович, Ярмиева Гүзәл Масхутовналар. Алар ел укучысы һәм ел сыйныф җитәкчесе конкурсларында җиңү яуладылар. Авыл мәктәбенең тагын бер мөһим миссиясенә тукталып үтәсем килә. Авыл мәктәбе ул тел сакчысы, милләт сакчысы. Безнең укучыларыбыз һәрдаим серле каләм, илһам конкурсларында җиңү яулыйлар. Һәм шулай ук менә бу юнәлештә безнең төрле тәрбияви чаралар үткәрелә. Йомгаклап шуны әйтәсем килә. Мәктәп һәрдаим үсештә, ирешелгәннәр әле шик түгел. Мәктәптә бию сәнгатен үстерү максатыннан оештырылган хореография түгәрәге уңышлы гына эшләп килә. Бу түгәрәкне 2нче ел инде Рахимуллина Чулпан Әмир кызы алып бара. Аз гына эшләү дәвамына карамастан, аның җитәкчелегендә оештырылган бию төркеме әти-әниләрне, укучыларны үзләренең яңа биюләре белән куандырып торалар. Эш нәтиҗәсе аның укучылар белән алган диплом, грамота, мактау хатларыннан ачык күренә.
Мәктәбездә Миша буе республикасы балалар оешмасы эшләп килә. Анда катнашу буш ныгытты, файдалы һәм кызыклы итеп үткәрергә, шәхес буларак танылырга ярдәм итә. Үз оешмаларында балалар кирәкле фикерне тыңлый белергә, активлык күрсәтергә, уңай традицияләрне сакларга һәм яңаларын барлыкка китерергә өйрәнәләр. Оешмабызның конкурсларында нәтиҗәләре күп. Ел лидеры 2018 конкурсы буласын белгәч, мин үземнең көчемне сынап карарга булдым һәм инде мәктәбебезнең педагог оештыручысы Шакирова Рафига Рәшит кызы белән бергәлектә үзем турында презентация ясам һәм инде Миша буе республикасы оешмасы үстерү турында проект эшләдем. Шушы проектчы минем республика буенча 2нче турга үтте һәм инде мин 22 октябрьдан 26 октябрьгә кадәр Казан шәһәрендә Волга яшьләр үзәгендә 2нче турда сынаштым. Без Сабар айынан 8 лидер идек, һәм инде барганчы бу 5 көн бик күп тоелса да инде анда баргач бик тиз үтеп китте. Без бу конкурста бик күп төрле сынаулар аша үттек. Мәсәлән, беренчесе ул жюри каршында проектчын якладык, визиткабызны тәкъдим иттек, һәм инде башка бик күп төрле конкурсларда үзебезнең активлыгыбызны күрсәттек. Мин шушы конкурста Сердце Татарстан номинациясендә җиңү яуладым, һәм инде шушы конкурс миңа бетмәс төкәнмәс көч һәм дәрт өстәде. Мәктәптә үткән һәр көнне бәйрәм белән тиңләргә мөмкин. Ә бездә бәйрәмнәр зур әзерлек белән уза. Һәр чарга укучыларның барысы да җәлеп ителә. Әниләр көне, уңыш бәйрәме, Яңа ел, җиңү бәйрәме, 8 март, 23 февраль бәйрәмнәре. Бу исемлекне тагын да дәвам итеп булыр иде. Ә инде укытучылар, укучылар һәм әти-әниләр бердәм булып ясаган Кар шәһәрчегебез быел 3нче урынга лаек булды. Әнә шундый бәйрәмнәргә әти-әниләр дә теләп килә һәм катнашалар. Иң тату сыйныф конкурсы да шундыйларның берсе. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Безнең ашханәдә ашык изле пешекчеләр тәмле ризыклары белән генә түгел, ягымлы сүзләре белән дә күңелне күрә беләләр. Укучылар көндә 2 тапкыр кайнар ризык белән тукланалар. Мәктәп яны тәҗрибәле участогында үстерелгән җиләк-җимеш яшелчә өстәлдән өзелми. Менә шулай яшәп ятабыз без, уку белән ялны бәйлибез, камиллеккә үзебез омтылабыз, күктән төшкән бәхет көтмибез. Менә шулай үзебез теләгәнчә тормыш гөрли безнең мәктәптә, мөгаллимнәр безнең әйдәүчебез, шуңа эшләр уңа әлбәттә. Безне белем патшалыгыбыз белән таныштырырга мөмкинлек биргән Саба дулкыннары телерадио компаниясына тирән рәхмәтләребезне белдерәбез. Ошадымы безнең мәктәбебез? Ошаса, рәхим итегез. Адресы Саба районы Ялаштау авылы, Шамил Бариев урамы, 21-нче йорт. Сау булыгыз! Sandığaçlar iyələşkən, su içirgə birləşdən, sağnıları müddərəllər, seni görüb seyləşsən, sağnıları müddərəllər, seni görüb seyləşsən.